Кызганычка каршы тапшыруыбызга еш кына шатлыклы хатлар белән бер рәттән моңсу, әрнүле язмалар да килә. Шундыйларның берсен без Иске Кулатка бистәсеннән алдык. 2016 елның 21 июне безнең гаиләгә бәхет истәп, алтындай балабыз Амина Айрат кызы Сафарованы тудырган иде. Бары 59 сантиметрлык, 3 кило 900 граммлык бәхетне күкрәгемә кысып, озын гомерле, бәхетле бул балакаем дип яраттым. Көн сайын түгел, минут сайын барыбызга да шатлык истәп, әйтерсең яшәргә ашыккан сабыебыз инде 9 айда йөреп китте. Барыбыз да аңа карап сыкланып, аңлатып та бетермәслек бәхет татып яшәдек. Ләкин бәхетебез кыска булды. 11 айлык чагында ул грипп белән ширләп китте. Бер уйласаң, гади грипп дибез. Ләкин табибларның дөрес дәваламаулары аркасында аның почкалары эштән чыга. Шул вакыт без Мәскәүгә юл алдык. Тәүлегенә 14-16 сәгать диализда утырып, баланы үлем белән көрәштереп, минутлар саный башладык. 2018 елның 18 июлендә безгә бик куркыныч диагноз куеп, уң як почкада яман шеш бар дип игълан иттеләр. Ана йөрәге никадәр әрнегәнен үзем генә белдем. Ләкин һаман да Худайдан балама гомер сорадым. Бихисап операцияләрдән соң, шул кадәр җәза күреп, балам 2019 елның 5 апрелендә җир куенына күмелде. Менә инде аның үлгәненә 1 ел тула. Бик кыска вакытка гына бәхетле итәр өчен бирелгән нәни фәрештәм булдың син, Аминочкам. Көн, төн йыладым. Минем бүген дә әле күз яшьләрем кибеп бетмәде. Бу миңа бирелгән гомере буе төзәлмәс иң олы ярам. Әйе, тешләремә килеп кайчак юатасың. Башлап, мин төннәрен сискәнеп уянып, синең яткан җирең янына еш бара идем. Барып җитеп карыйм да, йөрәгемә 1000 пычак кадалганда яңадан юклыгыңны исемә төшереп, акырып төннәр буе елый идем. Бик авыр. Киемнәреңне кулыма алып, исеңне исним дә, тагын хәлләрем начарая. Төшкән фотосурәтләреңә карыйм да, уфтанып нишләп безгә бу сынау аркылы үтәргә язган икән дип. Алладан сабырлык сорап, елый-елый альбомыңны актарам. Мәңгелеккә җирдән китсәң дә, йөрәкләрдә калдың алтын алмам. Сабыкаем минем. Минем мәңгелек дөньяда каршы алучы нәни фәрештәләрдән булса идең. Ятар урының гөлбакча, керәсе урының җәннәт булсын, кызым. Мин сине һаман да шулай ук нык яратам, балам. Аминама диеп бүген дугалар кылып торам. Я бер Алла, балама син анда җиңел кыл, Худам. Синең ягымлы карашың тешләремә еш керә. Бала югалту кайгысын иң бәхетсезләр күрә. Нишләп икән сиңа, балам, кыска гомер язылган? Җирнең салкын куенына синең гәүдәң куелган. Елый-елый күзем китте, югалту кайгысыннан. Җаннарыма кызым җитми, саргайдым сагышымнан. Зиратыңа барып, балам, дугаларым кылырмын. Баш очыңа иң яраткан уенчыгын куермын. Ничә еллар узса да ул тирән ярам төзәлмәс. Аминамның гомерләрен яңадан ул бирәлмәс. Татлы йокла, тыныч кына, бездән дугалар барсын. Татлы тавыш, моңлы караш мәңгелек истә калсын. Амина Айрат кызы Сафарованың бар якыннарының да тирән кайгысын уртаклашабыз. Аның истәлегенә яңгыраган җыр да дуга булып бирешсен. Günlerim, dünlerim, düşlerim, inlerim bir mizgil içinde butaldı. Ernetip anamını, izgelep canımını, yüreğim mengelik utaldı. Kuş balam, bekil bul bağalmam. Yüreğim sağıştan izile. Ernüge düz almayım, koylardan kış alayım. Salkındır güz nurum gürlerde.
Yüreğim sağıştan üzüler. Ernüge düz almayayım, koylardan kış alayım. Salkındır güz nurum gürlerde, yazmışның sınavın sikelde yolların. Nişikler sığılmay üterge, nik bolay aralap, yürekni yaralap, balamna uğurladın köklerge. Kuş inde kuş balam, bekil bu bağalmam. Yüreğim sağıştan üzüler. Ernüge düz almayayım, koylardan kış alayım. Salkındır güz nurum gürlerde, sizgendey uylarım, günelim kıllarım. Akarlar düşedi kaberin, tik canım jalasın. Indi sen duymuysın, şuna da üzüle yüzegim. Kuş inde kuş balam, bekil bu bağalmam. Yüreğim sağıştan üzüler. Ernüge düz almayayım, koylardan kış alayım. Salkındır güz nurum gürlerde, salkındır güz nurum gürlerde.